Беләсезме, миндә оригиналы бар. Тукай үлгәч, Тукай конфетын чыгара. Заря шуның оберткасы оригиналы бар. Бу шоколадның максаты әлбәттә бу ике шәхесне популярлаштыру, әмма беренче чиратта балалар арасында популярлаштыру. Чөнки балалар ул безнең әлбәттә киләчәгебез, без әлбәттә аларның милли үзаңнары көчле булуын телибез. Без әлбәттә аларның тәүфикле, милли белемле, милли үзаңлы рух яктан бай һәм дә белемле булып үсүләрен телибез. Моның өчен без әлбәттә Гаяз Хакый һәм Садри Максудиның кемлеген, гомумән аларның образларын балаларыбызга җиткерергә тиешбез. Менә бу шоколад тәме аша, шоколадта ясалган образлар аша без балаларда ниндидер милли хисләр уяталарбыз дип уйлыйм. Без балаларда ниндидер бу ике шәхес белән ныклы ассоциациялар, ныклы ниндидер фикер туар дип уйлыйм. Кайбер дусларыбыз бу шоколадка бөек шәхесләребезнең рәсемнәрен кую дөрес микән дигән сораулар да бирәләр. Чөнки тырышлыклары шүккә китәргә дә мөмкин дияләр. Әйме? Мин монарга җавабым шундый. Беренче чиратта безнең өчен милли үзаңны үстерү булып тора. Ничек тә булса милләтебезне, халкыбызны саклау, балаларыбызны милли рухта тәрбияләү. Китсә китә инде, берничә булмый. Вәләкин, әгәр дә бу шоколад ярдәмендә кемдәдер булса ниндидер милли хисләр уяна икән, бу безнең иң зур җиңүебез булачак. Татарга, татар теленә караш белән янәшә бара. Исхакыйның да Садыр Максудга да караш түбәнәгә бара. Исхакыйны белмәгәнгә, Садыр Максудны белмәгәнгә күрә, мин белмәгән әйбер дөрес түгел дигән шигар белән җитәкчелек. Бу шәхесләрне танытырга кирәк, чөнки безнең хәзерге яшьләрнең, хәзерге кешеләрнең, хәзерге татарларның бөтен белгәне шул Габдулла Тукай да Муса Җәлил. Габдулла Тукай белән Муса Җәлилдән безнең тагы күп бөек язучыларыбыз, бөек шәхесләребез, сәясәтчеләр. Безнең бит кем генә юк бит безнең. Безнең бөтен белгәнебез Муса Җәлил дә Габдулла Тукай. Менә мондый чаралар яшьләргә танытыр иде безнең башка зыялыларыбызны.